сәлем достар. Sizning bilan Typical Tatarin gruppasining administratori var. Biz bugün tağın Out Hall klubunda. Sizlerim, biz bugün 3-chi video tushiramiz. Kimdir bugün video tushirishga, kimdir yolliktirga keldi. Biz boshlaymiz. Kutdan iskan jillarni quvib, yomg'irlarga salamlar aytib, ishqim men zangar ko'kdan bir yolg'izim. Seni uchratdim men yulduzlarda, yashin yashnab ko'klar ko'kraganda, bulding sen menim umrlik oq yo'lim. Ey yuragim seni kutgan bit, ey yuragim sen deb tepgan bit. Halloween tatarchaga nechik tarjima etilgan ayta olasizmi mikan? Kuz. Бигрәк авыр сорау булды бу. Бик матур праздник һәм бик куркыныч нәрсә. Күз bayramı muşlanıştır şulayarak buraya. Selam in. Hello yani selam in v дөресрәге ishte. Selam ishte. Ничектер шулайрак. Татарча әйткәндә, җиннәр, пәриләр, аларның бәйрәмнәре була. Аха, рәхмәт. Сагынып кеткәнне сөйлә. Килде кабат безнең якларга. Җәйгән кояш үзе белән дәшә безне ерак кыфыкларга. Ерак кыфыкларга. Җәйнең кайнарлыгы. Күчә сыман безнең күңелләргә. Үгез сөт бирсен өчен нәрсә эшләргә кирәк? Карсы үгезне возбуждать итәргә кирәк. Ашатырга? Аның өчен сыйыр алып килергә кирәк анарга. Тавык белән үгезне таныштырасыз. Аларны бергә кундырасыз. Һәм икенче көнгә бозау сөт сала. Үгездән сөт чыкмы инде? Тырышып карасы да чыкмастыр. Скорее всего. Үгезне тәрбияләп үстерәкәк яшьтән үк имезеп, күкрәк сөте белән, шуннан соң инде 1 ел дәвамыннан соң Алла бирсә өмет бар, бәлкем сөт бир дигән. Кире кайтар, менә бөтен анасыннан алган сөтләрне кабаттан инде кайтар дип. Нәрсә белән аерып була японецны китайцтан? Аерылмай. Кысы күзле ишин икесе. Күзләр белән. Японецларның меншинде күзләре, китайларның минем кебек күзләре. Китаец белән японец это азиатлар. Китай контрафакт чыгара японецларга караганда, по-моему, да? Китаец var бик тәртипле кешеләр, японец var иң яхшы кешеләр. Дилләре белән японец Япониядә яши, китаец Китайда. Киемнәре буенча да аерылырга может. Тагын. Сөйләшләре буенча булай. Күкәйләре белән. Бу инде японнар үзләре дәлилләгән. Кичкенә балаларны Ничек куркыталар? Мине әниләр домовой белән куркыталар иде. Гомумән алганда кызлар белән куркыталар. Менә шуның өчен мин инде бик куркак егет булып үстем. Җир кояш системасында ничәнче урында тора? Минме? О, географияны, астрономияны күптән укыдым, конечно, мәктәпне бетергәнгә. Ой, мен нәрсә белән белмим. Стай. 7нче урында? 2нче урындадыр, может. 4нче, конечно. 5 ми 6 ми вроде. Точно әйтә алмыйм. Безнең өчен беренче урында. Ә сезнең? 5нче? 5нче? Ялгышмасам 3.
Қолларны қолланмыйча қар яуған күрсәт әле. Анаңны бос түше. Улитка татарчага ничек тәрҗемә ителә? Улитка. Татарча ничек була? Йылан, Улитка. Тәрҗемәсе. Unuttum endi, короче. Күбәлек, ой. Әкәм тикәм. Әкәм текәм. Ялкау нәрсә? Әкәм тикәм. Тормоз. Әкәм тикәм. Улитка. Йылан. Йылан ул змея. Улитка инде белмим. Әкәм тикәм. О, молодец, молодец, Вика. Молодец. Yüreklerde dirli mehabbet, dirli mehabbet. Şeyler jikke şigirlep durar. Bingiz güller yılga iğiş muylары. Olmaştırmam hiçbir kayşan tuğan jirning şuşu tаңнарын. Şuşu tаңнарын. 42-ні 9-ға да бөліп жіберсең, әйтіп те берсең. 7. Мен математиканы вообще білмеймін. 7. Дұрыстыр енді, мен өзімде математиканы білмеймін. Математика. Мен так-то юрист. Гуманитар фәннәр буенча сораулар бирсәң күбрәк килешер, конечно, математика белән уйларга кирәк. Ну, значит, инде 7. Математиканы білмеймін. 8 вроде бы. 8. 4 Әйтә алмыйм, авырсынам булса. 5-те 4 қалдық. Математика оқытушысы һәр утыра инде. Эй, Аллам. Мына да инде 11 ел дәвамында математика оқыттым инде. Дөрескә әйткәндә, математиканы 11 ел дәвамында оқыттылар бездә. Инде нәкъ шулай ук. Biz küleriz tanga kanşı ayrahat. Qabatlanımız mizgillerge oynar şeyge zor rahmet. Biz küleriz tanga Достар, менә безнең вечеринка бүген бетте дә. Ауткол, пока. Бүгенге кичәнебез мәңгегә хәтердә калдырабыз һәм без киләсе атнада сезнең белән Обязательно тагын күрешәбез. Мин менә мине килеп алыр сиямыз яхар өчен. Окей, бүгін қайтамыз табидәсіз. Мине Эй, мен мында. Пока, достар, мында бик күңелле булды. Без тагын киләчәкбез әле. Сәлам әйтә аласыз. Biz Қайнар сәләмді Балташқа юллыйбыз. Балташ Нормай районынан. Нормалынан. Қайнар сәләм сезгә. Біз сезне яратабыз. Ничек уйлыйсың? Нашар бер санайды, вдруг угадаешь. Шуны әйтәм белмим. Ну вдруг вот, может 7? А? Может 7? 7. 9 ма? Может 9-дыр. Ну ярар. Икеле сиңа.